Менә биредә сазлык, җәен биредә шушы камышлар арасында бакалар хуҗа. Биредән менә тротуар, кешеләр. Үткен сүзле, үткер күзле журналист Илфат Файзрахманов кискен көннәрдер алынырга да курыккан темаларны яктыртуы, үз вакытында намуссыз түрәләрне утлы табага бастыруы, материалны үҗәтләнеп эзләве белән тамашачының, укучының мәхәббәтен, ышанычын яулады. Иң яхшы журналист буларак беренчеләрдән булып, Бәллүр каләм алучы ул. Телевидениедә 20 ел эшләде. Гомумән, журналистикада 40 елга якын. Илфат Файзрахманов буганы журналистлар, алар үтә менә шундый эшкә җаваплы карый торган бу. Минем телевидениегә килеп эшли башлавым, ул шуннан да Илфат Файзрахманов белән бәйле. Ник дигәндә, мине нәкъ менә иҗтимагый сияси тапшырулар редакциясенә эшкә алдылар. Иң әүвәл ярты ел мин сынау срогы үтәп бирдем. Менә шушы сынау срогы үтәп биргән вакытларда инде ул шуннан да Илфат абый миңа журналистиканың серләрен, телевидениенең серләрен төшендереп, ничек итеп репортаж эшләргә кирәк, ничек итеп текстлар язарга кирәк, ничек итеп кешеләр белән сөйләшергә кирәк, барсын бәйнә аңлатып биргән кешеләрнең берсе. Илфат абый минем өчен иң беренче чиратта ул остаз, мине журналист буларак тәрбияләп үстергән шәхес, чөнки моннан 22 ел элек ул мине эшкә алган кеше. Илфат абыйдан мин курка идем. Бит карап торышка бик шундый кырыс, һәрбер әйткән сүзен пишетләп әйтә торган кеше. Бик дулкынлана иде минем белән сөйләшкәндә. Ләкин чынлап торып уйласаң, ул теге кырыс кеше булса да, аның күңеле йомшак иде. Гадел иде ул, бик гадел. Килсәң дә темага сөйләшү була. Түрендә йөрткән сире була. Менә радиоларны тыңлап, андагы бөтен дикторларны белеп, алар кебек газет укып, үзем бик каты хыяллана торыйм менә шулай диктор булырга. Илфат Файзрахманов 1961 елның 29 мартында Арча районы Түбән Ыры авылында дөньяга килә. Әти-әнисе колхозчылар, гаиләдә 6 малай. Әтисе Илфат Файзрахмановка 7 яшь булганда авырып, бакыйлыкка күчә. Мин бик юаш, кимсенеп үскән бала булдым. Чөнки әтиле малайлар бөтенләй башка бит инде, әтисезләрне яклаучы да юк, саклаучы да. Кеше белән бик аралашмадым, күбрәк китап укыдым. Алабуга педагогика институтының татар филологиясе факультетында белем алган ул. Арча районы газетасында, аннан шундагы Чыбыклы радиода эшли. 1987 елда аны күреп Казанга чакырып алалар. Телевидениегә хәбәрләр тапшыруына килә. Үзгәреш вакытлары китте. Үзәк телевидениедә Гурновлар, анда Листевлар, яңа тапшырулар, яңа сулыш өрде. Һәм без яшьләр, менә мин инде шуларча яңа хәбәрләрне эшли башладым. Менә шуннан инде мине куйдылар атна программасын алып барырга, информацион-аналитик программа. Ул вакытта бу Татарстан телевидениесендә беренче аналитик тапшыру була. Сәяси темаларны, илдәге вазгыятьне татарларга аңлаешлы телдә җиткерергә кирәк. Аның өчен үзең дә хәбәрдар булу мөһим. Ул вакытта интернет юк. Күпләп газеталар ала, төннәр буе төрле радиолар тыңлап чыга. Шимбә чыгасы тапшыру алдыннан җомга көнне бөтенләй йокламаган ул. Тамашачылар мине көтеп торалар ятна сайын. Чишнә буенча, бигрәк тә балалары Чишнәдә булган әтиләр, әниләр. Мин Чишнәдән турыдан-туры миңа сюжетлар алып килеп бирәләр иде. Ниндидер каналлар аша депутатлар, ниләр. Бик каты эшләдем мин анда. Аны халыкчан диләр, бит башкаларының күңеленә керә алу бөтен кешегә дә бирелми. Илфат Файзрахманов хезмәтендә һәр вакыт халык мәнфәгатьләрен яклый. Аларның проблемаларын шишәргә тырыша. Аңа ярдәм сорап килүчеләр күп булган. Ул эшкә килгәндә аны һәр вакыт тилмереп көтеп торалар. Ниндидер кешеләр килгән һәм бер апа. Минем сюжетны сорыйлар, минем тапшыруны сорыйлар. Теге апа үзенең баласын тапкан, күргән минем сюжетта. Чишнәдә бу югалган хәбәре ничә 2 айма хәбәре юк. Шуннан соң моның кайдан ничек икәнен белешеп, ул баланы тапканнар, яраланып яткан булган. Анда үзәк изгеч мизгелләр, тамашачыны елатырлык сюжетлар күп була. Лаеклы ялга чыккач, бу хакта китап язарга да уйлый ул. Гомумән, телевидениенең хәзерге көнгә җиткәнче үткән юлы, тарихы хакында да, төрле чорларда булган авырлыклар турында да Илфат Файзрахмановның сөйләрлек сүзе күп. Обкомда күзәтеп торалар, берәр кешенең фамилиясын дөрес әйтмәсәң, сүз басымын дөрес ясамасаң, ниндидер хата җибәрсәң,
Анда икенче көнне сине инде мен пешеклиләр. Урындыктан җыгылып төшкәннәр дә булды студиядә. Шаршау яна башлады мин турыдан-туры эфирда вакытта. Көтелмәгән бала. Җавапсызлык корбаны. Ул татар телендә беренче ток-шоу «Әйбәт-гайбәт» тапшыруында чыгаручы. 45 минутлык тапшыру эчендә иң кискен темаларны яктырталар. Алар арасында ташланган балалар, җир сату, фахишәлек кебек темалар. Мин телевидениедән кайтмыйдырым. Мин якшәмбе көннәрендә дә анда барадырым. Отпускаларым булмады минем, отпускаларымны телевидениедә үтәдерие. Әйтерсең телевидение миннән башка бөтә җимерелә. Дөрес тә булмагандыр инде ул. 2009-да китәргә мәҗбүр булдым. Һәм мин 3 ел менә типографиягә барам, телевидениедән китәм. Миңа бик авыр. Илфат Фәйзрахманов туры сүзле принципиаль кеше, аны яратмаучыларда булган билгеле. Суд юлларын да күп таптарга туры килә. Телефоннан миңа йогынты ясарга ярамый иде. Минем киресенчә саруым гына кайный. Миңа теге дөрестлек. Әгәр дә син дөрес түгел икән, мин дөрес түгел икән, исбатлагыз. Мин ялгышымны. Минем дөрес журналистика булырга тиеш иде минем максатым. Дөрестлек эзләү борчылулар белән сәламәтлегенә дә зыян килгән. 2003 елда 42 яшендә микроинсульт кичерә ул. Спорт, дөрес тукланулар ярдәмгә килә. 2003 елда ул гамәлгә куйган газетаның беренче саны дөнья күргән. Бүген дә мин менә ирекле матбугат мәгълүмат чыганагы. Миңа беркемнең дә телефоннан шалтыратып, ник алай язасың? Моны язма, тегене яз дип беркемнән дә күрсәтмә биргәне юк. Илфат Фәйзрахманов тынгысыз кеше. Ул университетта да укыткан, үз вакытында конференция һәм хәтта фокуслар күрсәтеп артистлар белән гастрольләргә дә йөргән. Халык театры режиссеры булып эшләгән. Хәзер газета чыгара, радиода сөйли. Элекеге 90-нчы еллар чоры түгел бүген. Бүген икенче төрле. Бүген теге сүз иреге юк дип әйтә алмыйм мин, ләкин сүздән соң ирек юк. Сүзне әйткәндән соң ирек булырга тиеш. Син хәтта чөнки бик кардинал нәрсәләр булырга мөмкин. Хаксызлык, гаделсезлек адым сайын һәм журналист бу әйбергә бетарак булса, бу инде журналист түгел. Илфат Фәйзрахманов татарның киләчәге өчен дә борчыла. Гаиләсе белән шундый алар. Хатыны Зөлфия татар теле укытучысы. Алар 38 ел бергә 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Укыганда ук танышалар. Алабуга институтында бер төркемдә белем алалар. Ул миңа ошаган иде, туганнар мәллә дип, бер туганнар мәллә дип әйтәләр иде. Беренче курста күрмәдем мин, икенче курста ничектер сөйләшеп китте. Аны бер кеше группада белмәделәр безнең дуслыкны. Без аны яшерәдик. Илфатны менә якыннан белгән кешеләр миңа әйткәннәр бар инде, менә ул бик кырыс түгелме? Балаларга да шулай дип инде. Илфат ул менә ничек дип әйтим, теге ике төрле кеше дип әйтмим, менә ул кырыслык белән бергә бик йомшак та була белә. Менә шундый моментлар булды бит инде, бәлки ул сөйләгәндер дә, гаиләгә янаган вакытлар инде аны шундый эш вакытында. Менә ул әйтәдер, минем гаиләмдәге берәрсенең чәч бөртегенә төшсен дип. Ул менә инде калган кебек гаиләсен саклаучы булды. Шул вакытта аның кырыслыгы, таләпчәнлеге дә бар инде, ул инде иде бер төрле, эштә бер төрле була алмый бит. Үткән тормышым өчен курыкмыйм бүгенге көндә. Менә шунда ялгыш эшләдем. Менә шунда мин ришвәт алдым. Менә шуңа сатылдым. Менә шунда заказ үтәдем дип әйтә торган, минем курка торган гөнаһым юк. Шуңа күрә артыма карыйм чиста, алдым да чиста булыр дип уйлыйм. Алда әле планнары күп, роман яза башлаган булган. Әлегә эш тукталып тора, аны төгәлисе бар. Әлмәт театрында заманында Тәүбә дигән әсәрен сәхнәләштергәннәр. Сюжетларын төштә күрәм ди. Хикәяләре дә шактый. Аларны китап итеп тә чыгарырга кирәк. Анысы да булыр. Чөнки Илфат Фәйзрахмановның тырышлыгы, янында төп таянычы гаиләсе бар. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.